Икмәк булса, жырда була диләр. Милли бәйрәмебез Сабан туе нигезендә әнә шул икмәкне үстерүче игенчеләребез хезмәтен олылау ята. Шушы көннәрдә Татарстанның һәр районында диярлек Сабан туе бәйрәмнәре узды. Хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов туган авылы Буа районының Яңа Тинчәле Сабан туеннан махсус репортаж әзерләде. Туган ягын сайлап алмый кеше, элешенә тигән кемеше, ерак юлны якын итеп менә авылыма кайтып килешем. Әйе, ул көнне бик күпләр үзләренең туган ягына Буа районының Яңа Тинчәле авылына ашкындылар. Сәбәбе дә зурдан, сагынып көтеп алган Сабантуй бәйрәме бит. Олысы, кешесе, карты, яше дигәндәй бердәмлек ял итү паркына җыелды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Ринат Рәуф улы Гайзатуллин, Татарстан Республикасы финанс министры Радик Рәуф улы Гайзатуллин, Позис акционерлар җәмгыяте генераль директоры Радик Шәүкәт улы Хәсәнов, Ранис Рафис улы Камардинов, Буа муниципаль районы башлыгы, Заря җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте генераль директоры Фәрит Мөдәрисов һәм башкалар күренекле шәхесләр, кунаклар түрдән урын алдылар. Бәйрәм Коръән дугасы укып башланды. Менә бүген инде мин шул кадәр шатланып кайттым, чөнки юл буе кайтканда барлык чәчелгән чәчүлекләрдә мотор иттереп чыгып, мотор иттереп үсеп баралар. Шуңа күрә Аллага Тәгаләдән шуны сорар идем. Исән сау менә бу уңышлар мотор иттереп үсеп, зур уңышлар бирсеннәр иде. Шуларны насыйп итсен иде. Тез көне җыеп алырга, амбарларга салырга. Һәм инде бездә инде татарларыбызда әйтелә шундый сүзләр. Әгәр дә ипи булса җырда була дип. Яңа Тинчәле авылының тарихы бик бай, кызыклы һәм үзенчәлекле. Бай тарихы белән еракларга килеп тоташкан Яңа Тинчәле авылының килеп чыгышы театральләштерелгән тамашаның бер өлешен алып торды. Милли киемнәрдән киенгән егет кызларның һәр хәрәкәтендә, үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чагылыш таба. Яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Шушы урында авылның төп геройлары бәйрәмнең түрендә булган хезмәт батырларын атап, мактап узасы килә. Бүген аларга, кыр батырларына рәхмәтләрнең иң зурысын җиткерәсебез килә. Чөнки алар авыл, район, республикабыз, илебез таянычы. Бик кадерле бу Сабантуй. Кадерле ни өчен иң беренче без менә әти-әниләрнең, әби-бабаларның гырыфларын дәвам итәбез. Һәм яшь буыннарга тапшырып калдырабыз. Бу бик күп мәгънәле сүз, бик күп кырлы. Чөнки монда динебез дә керә, монда телебез дә керә. Менә күргәнсездер, авылда безнең бик уңган кешеләр яши. Аларга һәрберсенә матур-матур бүләкләр бирелде. Аллага шөкер, менә ел сайын авылда үсеш, авылның тизеклеге, авылның киләчәге менә ул барса тора үзебездән һәм киләчәк яшьләрдән. Һәр авыл, һәр җирлек хезмәт бәйрәмен авыл хуҗалыгы тармагындагы матур эшләре белән каршылый. Игенче механизаторларыбыз җир куенына салган алтын бөртекләрдән мул уңыш алырга бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Биек Тукаебыз чарак, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яусын, дип телисе генә кала. Буа районының халкының кәефе бик әйбәт. Бүген көндә бөтен планлаштырылган чәчүлек эшләрен эшләп бетердек. Апрельнең 20-ләрендә кырларга чыккан идек инде без. 9 майдан сон 1-2 көнлек эш кенә калган иде, яңгырлар килде. Яңгырлар килеп бөтен эшен туктатты. Анарга карамастан да бөтен эшләребез эшләнелеп бетте. Тинчәле халкы тырышкалык, үзенең тырышлыгы белән инде белеп торасыз, районнарда да беренче урыннан алып тора торган авылларның берсе. Һәм инде җирлегебез дә безнең белеп торасыз, инде матур парклар салынды, чишмәләр салынды, асфальтлар, юлларыбыз бар. Яңа төзелешне биреп бирелгән бөтен үзгәрешләр безнең күз алдыбызда. Сабантуй мәйданы дуслар белән очрашу урынына әверелеп, үзенең кабатланмас бәйрәм рухы, дәртле көрәш, ат чабышлары һәм мавыктыргыч милли уеннары белән үзенә җәлеп итә. Бәйрәмдә борынгы горыф-гадәтләр, җыр-биюләр, йолалар, уеннар бер-берсе белән үрелеп барды. Әузубиллахи бисмиллахир-рахманир-рахим. Миндә менә бүген Тинчәле авылында шундый улуг бәйрәм, Сабан туе, бөтен авылдашлар, кайткан кунаклар, инде менә шундый зур дәрәҗәле
халыкларыбыз бар. Инде Сабан туе бик матур инде башланып китте. Инде шулай матур итеп дәвам да итсен. Сабан туе бит ул бөтен инде халыкларның, тик безнең татар халкының аерымда милли бәйрәмебез. Бу әйбер инде безнең авылда инде бик күп еллар, бер 20 еллаптыр инде авылда Сабан туе итеп бәйрәм итү. Менә бу халыкны бу кадәр җитештереп, безгә бәйрәм оештырган сен кем оештырган шуларга бик зур рәхмәт. Elhamdülillah şükür, barısı da yaxşı. Biz de rahmet. Her yılda bizning kızlı sponsorlar, bizning avuldaşlar, alarga bik zor rahmet etisi kile. Yaxşı gına urajaylar alır versin. Bıyılgısa bizde ikmek bolsa, знаешь, ilimizde de asılık olmaz. Тиншәледә милли бәйрәм, Сабан туе, тантана, кыр батырлары хезмәте Сабан туйда мактала. Милли уеннар гөр килә туган җир кышагында, халкыбызның яшәрлеген инандырып тагында. Без ел сайын әлеге бәйрәм көннәрендә билгеле бер дулкынлану белән рухи мирасыбызга, үз асылыбызга кайтабыз. Быел да Сабан туйларыбыз якты, матур бүтсен, истә калырлык булсын. Фәннур Хәсәнов, Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.